татарча популяр булган фразеологизмнарны әйтәм, ә сезгә аларның мәгънәләрен аңлатырга кирәк булачак. Балтасы суга төшкән, э, өмете сүнгән дигән теге. А, Каян инде балтасы суга төшкәндер. Чисто хәлсезләнгән, өметсезләнгән кеше. Кәефе юк. Нәрсә, мин дә әйтергә тиешме? Ну, Да, да, кәефе. шулайдыр, шулайдыр. Как в воду опущены. Бер-берсенә гел кушылып тагылып йөрүчеләр мине минем э, сеңлем белән икебезне шулай йөртәләр. Агыл белән тагылы кебек йөрмәгез әле монда дип. Бер-берсе артыннан калышмый торган кешеләр инде. Чебеннән фил ясау. Бу инде күпертеп сөйләү. Уйларга да вакыт бирмисез. Э, Булмаган әйберне зурлыйлар. Әйе, бәләкәй әйберне зурау, әйе, зур иттереп сөйләү. Колагына аю баскан. Ну, миңа моны еш әйттеләр. Җырлый белмәгән кешеләр турында шулай дип әйтәләр. Колагына аю баскан яисә бөтенләй җырлый белмәсә, аю биегән диләр колагында. А, теге неме, слух булмаган кешенең. Хоп! Эт белән мәче кебек ул теге бер-берсен күрә алмаучылар турында әйтәләр. Хатын белән ир кеше что ли? Эт белән мәче кебек яши. Безнең кебек. Алдап китү. Теге э, Дубайга путевкалар саттылар бит әле, кәкре э, каенга терәп киттеләр булып чыкты инде.